Чуть пройдите, пожалуйста, назад еще. Суд залында журналистлар айрыша көбейді. Бүгін Татарстанның криминаль тарихында моңарчы булмаган хәл карала. Узган елның күзендә кылынган караклык күпне күргән хукук сакчыларын да аптырашта калдырган. Ичендә 15 миллион сум акчасы булган сейфны урлап чыгалар. Сначала исследуем материалы, характеризующие личность подсудимых. Тикшерүчеләр әйткәнчә, сейф басуны оештыручы үзе дә элек тикшерүче криминалист булып эшләгән Марат Шакиров. 2021 елның 4 октябрена каршы төндә ул һәм тагын 4 ират тикшерү комитетындагы бүлмәдән 15 миллион сум акча урлаган. Марат Шакиров бүген хөкем залында юк иде. Ул тикшерү комитеты һәм прокуратура белән судка кадәрге килешү төзегән. Шуңа аның эше аерым каралачак. Бүген хөкем каршына Әлмәт районы егетләре Даниил Еленсон, Никита Карабаев һәм Руслан Нургалиев басты. Моңа кадәр аларның берсе дә җинаять җаваплылыгына тартылмаган була. За период обучения характеризуется с положительной стороны. Указано, что он общителен, доброжелателен, вежлив. Егетләрнең өчесе дә үз гаебен таный, әмма караклыкны тикшерү комитетында кылуыбызны һәм аннан алып чыгылган сейф эчендә нәрсә барлыгын белмәдек диләр. Подсудимых Еленсона, Карабаева. Еленсон Карабаев Россия Җинаять кодексындагы 158 маддәнең 4-нче өлеше Б пункты буенча гаепләнә. Нургалиев 325 маддәнең 1-нче өлеше буенча. Урлауда катнашкан 5-нче кеше Дживан Мөхтәранның кайда икәнлеге билгеле түгел. Ул халыкара зәнүдә сейфтан югалган акчаларның да күп өлеше табылмаган. Никаких данных нет о том, что он пытался скрываться, либо будет скрываться в последующем. Ни в материалах дела, ни в фактических обстоятельствах нигде не содержится. Бүген гаепләнүчләрнең адвокатлары судьядан аларны өй арестына җибәрүне сорады. Тик хөкемдар аларның мөрәҗәгатен канәгатьләндермәй, 3 егетне тагын ярты елга кадәр сак астында калдырачакларын белдерде. Я считаю, что хорошие люди, когда несут такое наказание. Яхшы кешеләр бер гаепсезгә җавап тота дип саныйм. Алар бары тик үзләренә һәм туганнарына гына зыян салган бит. Гаепләнүчләрнең гаепләре расланса, 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү яны ишраттагы суд утырышы исә 13 апрельгә билгеләнгән. Руслан Хусаинов, Даниил Филатов, Яңа Гасыр каналы.